Шарларны яратмаган бала юктыр. Шуңа да нәниләр бәйрәмгә килгән клоунның биремнәрен бик теләп башкарды. Шар тотып йөгерү, шарны шартлатып ичендәге конфетларны җыю дисеңме? Кызыклы уеннарда катнашкан балаларга тамашачылар кул чабып, әйдәләп көч биреп торды. Бу көнне шарлар клоун ярдәме белән эткә дә әйләнде. Балаларның зал уртасына чыгып, аларны шартлатырга тырышуы сумо көрәшчеләрен хәтерләтте. Төсле һава шарлары нәниләр иҗат иткән автопортретка да әйләнде. Мине бәйрәм бик ашады. Мин кайткач шарны әниемә бүләк китәм. Мин бу шарга күзләр, авыз ясадым. Бәйрәм барышында никадәр шар тишелгән дә, никадәр шартлаганын берәү дә төгәл әйтә алмастыр мөгаен. Аның каравы сабыйларның һава шарлары белән үткәрелгән ярышларга куануы күпкә кыйммәтле. Мондай кичәләрне ешрак уздырырга тырышабыз, чөнки балаларга бик ошый. Кичәләрнең максаты балаларны әдәпле, мәрхәмәтле, белемле һәм сәламәт итеп тәрбияләү. Бәйрәмнәрдә шулай ук оста куллар, күңелле башмакчы кружокларында өйрәнгән шөгыльләребезне дә кулланабыз. Бәйрәмне бөтен коллектив белән әзерләдек. Минемчә, бәйрәм килеп чыкты һәм балалар бик шат. Уйнап һәм ярышып арган сабыйларның йөзләреннән елмаю китмәде. Ә шарлар бәйрәменнән нинди бүләк алып китеп була? Тәрбияләнүчеләр кулларына тоткан төсле шарлар өйгә кайткач әти-әниләрен дә сөендерер шәт.